Aha. Aha. Ha? Xat? Nindi xat? Ha. Qırğı tabiqat fonduna. Hey dostlar. Nişlergesin indi. Meni bir tane xafaqa soldular. Mene urmandan dostum tiyin kilgen. Olayda. Profesör senin üstünde yanında kömekleşip koyun, imen, tal hem bütün yapraklı ağaçlar jıyılıp jalıbı yani şikayet yazganlardı. Mene şol şikayetini Qırgız Tabiqat Fonduna tapşırırga jıynalar. İmiş yenesi bütün yapraklı ağaçlarının her vakit yıl eğlenesi yeşil yaprakta oturasılar kile. Profesörden soruyoruz, bizge her vakit yeşil yapraklı bulur için eliksir yasap bir deyip, al yasıyor mu deyip ettiler iken değil. Mine şu xatlı jiberge bulganlar. Yok, jamaat dostlarım. Yok, tabiqat kanunların buzarga yaramay. Min bunu tügel bilem. Sen min bit, nişk bilem deyip indi. Bilem min bit gali meviş. Bilmimus bilemus. Dostlar, min ormanga barıp ağaçlarga şunu anlatıp kaytayım hele. Yaramay. Tabiqat kanunların buzarga yaramay. Siz video qaraytırığız. Deyin dostum, hayda gittik. Koyun, yüke, imen, örengi, tirek, tal, usak, kaştan. Mınday ağaçlarını biz yapraklı ağaçlar dep atayбыз. Аларның zorluqları hem formaları türlü. Әмне тізілішлері ұқсас. Her ağaçның тамыры, кәусесі, бұтақлары hem yaprakları була. Ağaçның тамыры жер астында орнашқан. Ул безгә күренмей. Тамыры ярдәмендә ağaç туфрактан токлыклы мәддәләр hem дым ала. Аннары аларны кәусәсе буйлап тарата. Төрле ağaçларның тамырлары 30 метр киңлеккә hem 100 метр тирәнлеккә сузылырга мөмкин. Алар ağaçка йыгылмаска булыша. Кәүсә ağaçның күренә торган өлеше, аның ныклы тоткасы. Ул бутакларны һәм яфракларны тотып тора. Аларга тамырдан килгән туклыклы мәддәләрне һәм дымны тапшыра. Ağaçның кәүсәсе нык һәм тыгыз кайры белән капланган. Кайры кәүсәне салкыннан, өстедән һәм җәрәхәтләнүдән саклый. Бутаклар һәм яфраклар ağaçның эске өлешен хасил итә. Алар шар, колонна, пирамида, кулчатыр формасында булырга, аска төшеп торырга, ян-якка яисә җиргә җәелергә мөмкин. Яфраклы ağaçларның яфраклары төрле формадагы яссы пластиналарны хәтерләтә. Җәйкен алар яшел төстә була. Чөнки бу вакытта аларда яшел мәддә, хлорофилл бик күп. Ул кояш нурларын токлыклы мәддәләргә әйләндерергә ярдәм итә. Әмма кескене көннәр кыскара башлый һәм кояш нурлары да кимеп китә. Яфраклардагы хлорофилл да юкка чыга. Алардагы каротиноид һәм антоциан дигән мәддәләр кала. Каротиноид күп булган яфраклар сары һәм кызгылт сары. Антоцианга бай булганнары кызыл төскә керә. Яфраклар ни өчен кыйласың? Ağaçlar салкын кышны исән сау чыксын өчен. Достым, син беләсеңме? Яфраклар ağaçтан бик күп дым ала. Яз һәм җәй көннәрендә яңгырлар юш ява һәм ağaç җирдән дым алып тора. Әмма туңган, кар белән капланган җирдән дым алуы бик авыр. Шуңа күрә ağaçлар кызын яфракларын кыялар һәм бүтән дымны тамырларына күчерәләр. Кыш үтеп, ямьле яз килгәч, дым тагын күбәя һәм бутакларда өр-яңа бөреләр барлыкка килә. Ağaçлар тагын яшәрә һәм яшелләнә башлый. Allah'a şükür kaytıp jittim. Anlattım. Barısında beyne tefsillip anlatıp kayttım. Ormandağı ağaçlarga. Bir şılmağız men etem. Bir-iki atnadan yapraklarınız yeşillenir, ene bürüleriz de açılıp kile dedim. Anladılar özleri tağın bağır kisekkeylerim. Hafı ütindiler, kişirdiler, yarar. Şulay indi min, gali mi beş?
Аңлата біләм барысында. Табиғат бит ул. Табиғат кануннарына каршы килергә ярамый. Шәш агара. Монсы да табиғат кануны шул инде, нишләтәсең?